Selam dostlar. Bugün biz sizge Min Avılda Kalam Tapşırığının Şirat'tagı çıgarılışını təqdim etəbiz. Bugün biz Kukmara rayonunun Baxit avulunda Yazile bilen Ramil'de qonaqta buluşaqbız. Kukmaramның матур тауы, урман белән төрелгән. Сәлам сиңа моңар ягы, җырлар белән шигелгән. Siz Yazile, siz Ramil. Özünüz bilen tanıştırıp gittiğiniz eli biraz mı? Benim isim Ramil. Şu Baxit avulunda doğmuştum. Bugün günde şu avulda işlep, şu avulda yaşat bir yatağız. Siz de Yazile şu avul kızıyım değil mi? Ben Yazile, men özümde Baxit kızı. Baxit'te kaldık. Baxit'te köyge çıktım. Hazır mına şu illerde birger Ramil bilen yaşayıp yatağız balanlar bilen. Ona şunday zor, matur yurtlar tizip koydunuz değil mi? Allah'a şükür. Yaşarga neşiksin mine avulda yaşağı bugünkü günde? Avulda yaşağı bilmezseniz de yok indi. Turgan yurtun olsa avulda işin avulda olsa yaşaysın da yaşaysın da. Avulda yaşarga rahatrak bizning üçün indi tırışkan kişiге көп возможностьлар бар. Авылда yaşarga hazır bitinde көбрәк bütün işler şol telefon аркылы, интернет аркылы барыбер. Шуңа авылда yaşау rahatrak, saf hava балаларга да, үзебезгә дә инде сәламәтлек өчен дә. Avulda matur indi. Şuan bilemiz avulun söylendi. 2014 yılda uylanıştık. Şol yılını oğlum alayımız tudu. Ham 19 yılda ikinci malayımız dünyaya keldi. Yazile xатын kızının köpçülük vakıtı kuchnyada uza bitindi. Rizq hazırlау dibizmi, saut sabayу dibizmi, şunda koynaşabız. Sizni de yaxşı ısta bike dip bilem. Şulaydır indi. Biz bugün mine nerse işleybiz? Biz bugün jeyme pişiremiz. Yeş pişire turgan özünçelikli, temli de biznikiler bek yaratalar. Şuna sizin bilen bugün jeyme pişirip karıyız. Onun için başta itni şulay şokmaklap turuyuz. Benim уже hazır indi bunda. Hem eybetlep kızdırabız. Bizning işlik pişe turganda biz jeymesini yasayız. Bunun için bu komirga bir yumurta, 130 ml su, 2 qo'shiq moy, tuz ham un kerak bo'ladi. İkiga bo'lib pishiramiz. Bu shunday zo'r jeymeler bo'lacak değil mi? Bir zo'r jeyme jeyamiz de. Komir yumshoq bo'lirga tegish, to'qmash shekilli qo'ta etmaymiz endi. Hazır nerse salabız? Hazır soğan salabız. Hazır biz şu jeymege sıyık moyga чеснок qo'shdim. Şol kipken чеснокны endi ham şuni hazır jeymege moylaymiz jeymeni.
уйнап үскән балалармы инде сез? Yok, Yazıya bilen. Yazıya ağılımız indi bizim yuvarı işti yürtüler, tüben iştik. Ol tüben işte turaydı, min yuvarı işte. Анан соң Рамил менен 5 яшкә улы. Biz bütünlәй теге очрашкан кешеләр түгел инде. Мин 11 класстайм ул вакытта. Мин теннис уйныйм инде. Ярышка әзерләнә идек. Клубта безнең теннис өстәлләре бар инде. Шунда бүтәнебез җыелып шулай уйныйбыз инде. Күбесенчә егетләр бит инде анда. Ярышка әзерләнергә чыккач инде, шунда Рамил белән теннис уйнадык. Шунда китте инде. Tanıştık. Шунда таныштык әйе. Күпчелек яшьләр бит инде шәһәргә китә дә, шәһәргә укырга китә дә, шунда калу ягын карый. Сезнең ничегрәк булды менә? 2006 елда мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт аграр университетына укырга кердем. Авылда калу идеме нияте, алдан ук? Әйе, башта уйлап карадык та инде. Авыл барыбер авыл икенче. Авылда каласын белеп кергәнмендер инде. Шул Казанда инде 10 ел тирәсе булдым, укулары, эшләре белән бергә. Андары 2016 елда шушы үзебезнең авыл хуҗалыгы кооперативы Вахитов исемендәге шунда эшкә кердем. Бүген көндә хәзер шунда эшләп ятам. Күбесенчә бу төп эше шул әйтеп үткәнчә 600 дә кеше эшли шушы хуҗалыкта. Үзегез ничә ел хезмәт куясыз инде монда? Минем үземнең 6нчы елым китте инде. 6 ел бүген көндә шушында матур гына эшләп ятабыз. Рамил менә элек инде терлек каршына салам, пешән салдың да шуның белән шул. Хәзер менә күрәбез ниндидер автоматлар. Әйе, хәзер менә безнең Израиль миксерлар инде икәү. Biz şularda һәрбер азыкны тиешенчә салып, тиешенчә аны һәрбер сыермы, үгезме, бузаумы, һәрберсенә тиешенчә алып барып бирәбез. Бу дөрес файдаланыла торган әйберләр инде безнең. Нәрсә өчен кирәк менә шулай итеп теге пешән белән генә, ни өчен бүген пешән белән генә тукландырып булмый сыерны? Әгәр дәгән сыердан тиешенчә продукция süt алам дисәң, или үгездән тиешенчә яхшы ит алам дисәң, менә шушы миксерлар шушылар ярдәмендә эшләп була. 100%-ка хәтле тиешенчә дәрәҗәдә продукцияны ясап була шушы безнең миксерлар белән. Әйе, без башта өйләнешкәчтә әтиләр белән бергә төп йортта тордык. Бергә инде авылда каласын белгәч йорт салдык. Алар белән бергә алар безне башка чыгардылар. Булышучылар менә әби белән бабай инде, теща белән бабай дип әйтәбез. Алар да булышты. Шулай ук әти ягыннан туганнар, әни ягыннан туганнар булышучылар күп булды. Шулай итеп без Дәүләт ярдәменнән башка төзелде инде бу йорт. Әйе, үз көчебез белән бер юлы булмаса да, ел сайын нәрсәдер эшләдек. Шулай итеп якынлап күтәрдек. Әле эшләр күп, әле өйләр генә төзелеп беткән. Планнар күп. Әгәр дә кызлар карагыз, әгәр дә сүз вакыфта фәтха, дамма, яки кесра, яки кесра тәнвин, дамма тәнвин белән бетә икән, бу ахыргы хәреф сәкенле хәрефкә әйләнә. Менә без инде берничә еллар элек шул апалар, әбиләр белән шушы мәчеткә Коръән укырга йөрдек бит инде, шунда Коръән укырга өйрәндем мин. Хәзер үземдә мөмкинлеге булмаган, йөрергә мөмкинлеге булмаган кешеләрне интернеттан шулай онлайн Коръән укырга өйрәтәм, Аллага шөкер. Анда Башкортстаннан да бар, Чаллылар, Казаннар да бар. Бүтән кеше мәчеткә йөреп укый алмый бит инде. Шуңа аларга да җайлы онлайн
үйренергә инде. Казанга барганыңыз бармы сезнең? Ничек анда? Да кызык түгел. Бөтенләйме? Ха. Машинада гына утырып торасы барганда. Алда рәхәт, онда кыш уйнап була, тауда шуып була. Әҗәй көн нәрсә эшлисең? Көне сәпиттерим. Миндә телефонга төшерергә яратам да ничекле блогер буласым килә. Менә яшьләрнең хыялы шундый инде хәзер. Хәзер телефон бит аларда. Отна соян, туйлар гына булганда да туйларда ясап баралар инде булай да. Даже менә концертларга, театрларга барганда да прическа, макияж ясатып баручы кешеләр дә бар. Ау дисәгез дә инде шулай ясатып торалар. Акушеркага сертификатка укып, акушерка булып 5 ел эшләдем Марарайтымда. Бүген һөнәрегезне алмаштыргансыз дип беләм. Әйе, 1 ел элек һөнәремне алмаштырдым. Ул минем чәч ясаулар, шундый теге бьюти сферага кызыксыну бар иде инде булай да. Укыганда ул, медицинада укыганда ул мин уже аны укып куйган идем, курслар итеп инде. Хәзер 9 ел буе шулай вакыт булган саен әкренләп прическалар ясадым инде. И шулай туры килде инде, 2 бала булгач, төнге эш, акушерство төнге эш бит инде ул. Төнге эштә эшләүе җайсызрак булды, шуңа күрә Кисәк борылышы медицинадан моторлык сферасына. Әйе, кисәк шулай китәргә туры килде. Шәһәр инде ул тыгызрак анда. Шау-шулырак дип әйтим инде. Авылда иркен, менә без иртә белән саат 5-тә уже эшкә чыгып китәбез, 5-тә эшли башлыйбыз. Иртә җәй көне иртә белән торгач, кошлар сайравы, әтәч кычкыруына уянып китәсең инде. Шәһәрдә анда киресенчә инде. Я скорый машинасы ята. Менә шулайрак инде анда. Авыл эше авылда рәхәтрәк.